Гомер Бәшировның туган улы Яңа Сала. Яңа Сала авылында су кертеп маташалар. Авыл җирлеге баштагы Айрат Сафин. Безнең моңарчы һәр шәхси хуҗалыкның үзендә шәхси коелар иде. Хәзер менә бүген инде су кертү эшләре тәмамланып килә. Чиста су программасы буенча авылыбызга ниһаять су керде дип әйтә алабыз. Моңа кадәр әле су юк иде. Моңа кадәр юк иде су. Сөенечле вакыйга инде авылда. Бик сөенечле вакыйга, Аллага шөкер. Әдәби бакчабызда ел сайын укучылар 25 майда сыңгызганлыкта килеп шушында фотоларга төшеп, аның истәлекләре белән танышалар. Үзебезнең авылдашларда шигырь кичәләре шунда үткәрәбез. Читтән кайтучылар бик күп килә. Шулай Гомәр аганың оныклары әдәби бакчага килеп, аның туган авылы белән танышып, аның яшәеше белән танышып торалар. Гомәр аганы без бик хөрмәт иттек. Ул бик зур олы кеше иде. Олы шәхес иде инде ул. Язучы да, язган романнарын да укыдык, намус романнары. Туган авылым яшел бишек дигән китаплары да чыкты. Сиваж, без аларны бала вакытта укып, без аны бик олы кеше итеп хөрмәт итеп яшәдек. Авыл халкы арасында да аны бик үстен күрделәр, бик яраттылар. Менә бу җидегән чишмә. Җидегән чишмәгә килдек. Бәшировның туган нигезенең бакча башыннан агып чыккан чишмә. Шуңа күрә инде исеме дә шулай дип атала. Нәселтә баккан сулары, субханалла. Күбәйтик биткәнемчә җиде чишмә, монысы җидегән чишмә. Менә безнең тавыбызның теге ягында Бәллүр чишмә дигән чишмә бар. Менә монда гына таллар арасында Ат чишмәсе, тегендәрәк китсәк Гафур чишмәсе, Павал чишмәсе, шундай Изгеләр чишмәсе дигән чишмәбез бар. Бөтенесенең дә сулары бик тәмле, халык бик теләп файдалана. Музейimiz 1988 елда Гомәр аганың туган нигезендә оештыручысы үзем, авыл халкы экспонатлар биреп, кечерәк кенә музей почмак оештырып куйдык китапханәдә. И оптимизация елы белән 11 елда мәктәпкә күчтек. Мәктәптә менә бу безнең классны музей итеп билгеләделәр. Бүгенге көндә музейimiz экспонатларга бик бай. Гомәр аганың үзенең язу стиле, урындыклары, bütün әйберләре үзенең личный әйберләре, шәхси әйберләре. Шәхси әйберләре. Портфеле, язу машиналары, каләмнәре, бөтенесе үзенеке. Менә монда аңа бүләп итеп бирелгән әйберләрендә ул безнең музейыбызга тапшырды. Сугыш чорында корреспондент булып эшләгән чордагы менә фотоаппаратлары, үзенең шәхси шкафы, чемоданнары, bütün әйберләре менә. Аның монда инде безнең авыл халкыннан җыелган әйбер экспонатлар. Бу экспонатлар Гомәр аганың балачак яшьлек елларын хәтерләтеп торалар. Авыл халкы
Ул да шушылар белән кулланган бит, шушы авылда яшәгән бит. Истәлегебез булсын, музейда торсын дип китерде бу экспонатларны. Музейга килүчеләр бармы? Музейга читтән укучылар да килә. Үзебезнең укучыларга да экскурсияләр ясалып торалар. Музей ул безнең үткәнебез, ул безнең хәтер. Чиста токымлы İngiliz чабышкылары Макфорды, bu yılgı tayı anın Остенфорд, uzgan yılgı kızı diye әйтәбез инде тайы анысы Мисс Чейл, тегесе Рибери, ошаматлы. Исемнәре бигрәк тике. Аларның исемнәре әнисенең исемнәренең хәрефләрен кертеп, шулай итеп барлыкка китерелә инде. Никта теркәлә. Шулай аларның һәрберсенең паспорты бар. Туган авылым, ярата мин туган авылымны, тал тирәкле инеш буйларын, ярата мин хезмәт сөйгән халкын, гөрләп үткән сабан туйларын, таныш миңа һәрбер урам, тыкрык, шунда үтә минем балачак, авылымның һәрбер хатирәсе күңелемдә мәңге калачак, чишмә шыңлаганын ишетеп үстем, тургай сайраганын тыңладым, ак